Ayдар Efendi, менә сезнең талабыгызда прокуратураның Рафис Кашаповка карата эшен туктатуын таләп итәсез. Менә монда прокуратура сүзе инде гомум сүзме, яки инде менә бөтен шушы органнарга карата кулланыламы? Барысы да кулланыла дип уйлыйм мен. Чөнки менә бер-ике тапкыр мин бу процесста булдым. Прокуратураның кыйланышы күренеп тора. Bütün шушы репрессив аппаратның теләгәнен кулланырга тырышалар. Ондагы беспредел, ондагы кыргыйлык, ондагы кешегә, шәхескә карата булган басым, ул сөйләп бетерә алмаслык бер шул кадәр бер күренеш. Һәм чынлап та прокуратураның киченә безнең милләтебезнең сирәк бер улын төрмәгә тыгарга тырышуының бик ачык дәлиле булып тора. Менә Рафис Кашапов бит инде 8-9 ай китте, шушы төрмәдә утыра. Хөкем карары да чыгарылмый. Шушы уңайдан уйлаганыгыз бармы? Ни өчен менә бар, ул шулай кушылган. Менә шуңа күрә прокуратура ни ул исеменнән тотыла бит инде. Прокуратура барысына юл ача, барысына юлны яба. Чынлап та бер елга якын кешенең бу бит инде теге хөкемсез һәм карарсыз кешене төрмәдә черетү дип атала. Бу шул татар милли хәрәкәтен булган, исән-сау калган өлешен тәмам таркату, тәмам юкка чыгару һәм Рафис Кашаповны дискредитир итеп, аның гаиләсенә тапшыру, аның үзенә тапшыру һәм аны гамәлдән чыгару өчен барган көрәшнең ачык чагылышы булып тора. Рахим әфәнде, менә сез бүген ялгыз пикетка чыккансыз инде. Менә шушы пикетка чыгу һәм инде шушындагы язма Рафис Кашаповны азат итәргә ярдәм итәр дип уйлыйсызмы? Sanabız inde, sanam şunday. Siz bunu yapara ve Kashapofla sanab onun Tatar halkında bizga şeytan bilan çaldı. Onu kimseler ilk uzakka sürülmezkat isterler. Şimdi bir yıl bula bir kadar onun hükümete oturuğuna çıkarsınlar ya. Kısa şahına